Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алгатыба койбер темалар турында. Шәһәр мэрі Ноэль Мәгдиев шауларның эш көне булмаган көннәреннән канәгать түгел буны белән бәйле. QR-кодның гамәлдә булу вакыты ярты елга кимегәне бу шулаймы, шәһәрдәшләре шаңсуга. Шолда көзен күпләр лимон, имбир һәм сарымсак бәяләре артуын билгеләп үтә, буны белән бәйле. Прививкаларга ажиотаж бармы? Шәһәр мэрі Ноэль Мәгдиев шауларның эш көне булмаган көннәреннән канәгать түгел. Узган атнада шәһәрлеләр поликлиникаларга чиратка берничә тапкыр зарланды. Шәһәр башлыгы кешеләрнең прививканы куярга теләмәвен билгеләп үтте. Вакциналаштыру пунктларына чират бармы? Хәбәрчебез ачыклады. Кертелгән чикләүләр белән бәйле рәвештә шәһәрдә COVID-19дан прививка ясатырга теләүчеләрнең артуы билгеләп үтелде. Социаль челтәрләрдә шаулалар шәһәр шифаханәләрендәге ажиотаж турында хәбәр итте. Бәлки бу кешеләрнең эш көне булмаган сәгатьләрдә күпләп вакцинаштыруларының бәйле булгандыр. Шуңа күрә хакимият ял көннәрендә вакцинация пунктларында кешеләр тагын да күбрәк булыр дип көткәндер. Әмма бу хәл булмады. Вот говорили про очереди. Этих очередей не наблюдалось ни 4-го, ни 5-го, Александр Николаевич, ни 6-го, ни 7-го. Когда говорили там в 3-й, в 6-й поликлинике очереди, с 6 утра занимали очередь. Не надо было занимать очередь с 6 утра, ни 4-го, ни 5-го, ни 6-го, ни 7-го. Никаких очередей там не было. Ноэль Мәгдиев шулай ук халыкның вакцинацияләү өчен барлык шартлар да тудырылганын билгеләп үтте. Ял көннәрендә дә прививка ясау пунктлары эшләде. Шәһәр сәламәтлек саклау идарәсе җитәкчесе Александр Николаев ял көннәрендә вакцинация темплары узган көннәр белән чагыштырганда 2,5 тапкыр кимеде дип өстәде. Касаемо вакцинации, 4-5 числа вакцинация шла достаточно активно, в меньшей степени, чем в обычные дни. Но вот если мы говорим про 6-7, то, к сожалению, вакцинация шла неактивно. Все поликлиники работали, пункты вакцинации работали, но если вот сравнивать с обычными днями, то есть мы говорим, что в 2,5 раза активность была ниже. Безнең тикшерү төркеме чиратлар белән хәлнең ничек торуы тикшерергә булды. Без Тулпар сәүдә үзәгенә һәм Мегастрой кибетенә бардык. Әйтергә кирәк, прививка ясарга теләүчеләр бик күп иде. Почему решили прийти именно в выездную бригаду? Смотрите, я сначала думал в поликлинику сходить. Ну, сходил туда, признаюсь вам, там нечеловеческая просто очередь. Поэтому решил воспользоваться, прийти сюда. Здесь очередь поменьше, стояли минут 15 максимум. Ну, мы работали, потому что сегодня как за те дни отработаны, и сегодня выходной дали, вот пришли. Поэтому. А свою очередь долго уже ждете? Нет, минут 20, 15-20. Выходных не было, работал. Единственный сегодня выходной. Пришел делать прививку. Сколько уже ждете в очереди? Ну, не так долго, может, минут 15. Шул ук вакытта прививка ясамаган гражданнарга карата чикләүләр катгыйлана бара. Әйтик, 9 ноябрьдән вакцинацияләнмәгән яки рәсми метатвуд булмаган хезмәткәр эштән читләштерергә тиеш. Моннан тыш сишәмбе көнне Роспотребнадзор предприятиеләрдә мәҗбүри вакцинация таләпләрен үтәү буенча масса күләм тикшерүләр башлап җибәрә. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 252 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шулда узган тәүлектә коронавирусның тагын 16 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп, 9 ноябрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 32656 очрагы билгеле. Аларның 26076-сы терелгән, 128-е узган тәүлектә. QR-кодның гамәлдә булу вакыты ярты елга кимегәне бу шулаймы? Бу сорау белән безнең кайнар элемтәгә битараф булмаган шәһәрдәшләр мөрәҗәгать итте. Иртән кайбер чаллылар вакцинация турындагы сертификатларның гамәлдә булмавына, кайберәүләр QR-кодның гамәлдә булу вакыты үзгәрүенә игътибар иткән. Элегрә хакимият 6 ай саен вакцинация үтәргә кирәк булу сәбәпле QR-кодларның гамәлдә булу вакытын ярты елга кыскарту варианты турында фикер алышкан иде. Әмма үзгәрешләр кертү турында рәсми рәвештә игълан ителмәде. Бу сорауны безнең тикшерү төркеме ачыкларга тырышты.
QR-кодларның гамәлдә булу вакытын үзгәртү турында кешеләр очраклы рәвештә дәүләт хезмәтләре порталындагы мәгълүматларны тикшереп кенә белә башлады. Кемдер мондый яңалыкны шок хәлендә кабул итсә, кайберләренә бу мәсьәлә принципиаль түгел иде. Прививка была на год действительно, а потом вышло обновление, что она действительно у меня на полгода. То есть, как бы, вот это мы увидели с девочками. Ну, как к этому отнеслись? Ну, неожиданно это было. Ну, как сначала сказали, год, потом на полгода. Ну, а в чем именно это происходит? Ну, потом опять что-нибудь придумают. Опять что-нибудь. Вы негативно относитесь? Ну, конечно. Ну а какая разница, вот если так посудить, если прививка обязательна сейчас в данный момент, то какая разница, делать ее каждые полгода или каждый год, и также получать QR-код каждые полгода или каждый год. Бу хәл дәүләт хезмәтләрендә килеп чыккан үзлеклекләр белән бәйле икәнме, сайт тулысынча софтан чыкканы, шуңа күрә шаулар күп функцияле үзәкләргә мөрәҗәгать итә башлаган. Но ежедневно только в наш филиал обращается порядка 600 заявителей. Если в среднем смотреть по городу, то цифра, наверное, будет приравниваться к 1200 ежедневно. В связи с техническими сбоями в первой половине дня у нас не смогли воспользоваться данной услугой порядка 300 заявителей. QR-кодның гамәлдә булу вакыты буенча бернинди үзгәрешләр дә юк дип ышандырдылар Россия цифрлы үсеш министрлыгында. Яңалыклар була калса, бу хакта алдан хәбәр итәчәкләр. Сейчас работает скрипт на портале, который восстанавливает сроки действия. У большинства пользователей уже все штатно и все по-прежнему. Портал работает в штатном режиме, в этом можно зайти и убедиться. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Айдар Мусин, яңалыклар. Шаулыда күзен күпләр лимон, имбир һәм сарымсак бәяләре артуын билгеләп үтә, моны сезон белән бәйли. Бу чыннан да шулаймы һәм башка төр товарларга бәяләр ничек? Безнең төшерү төркеме рейд оештырды һәм сезонлы продуктларның бәясе ни белән бәйле икәнен ачыклады. Әйе, узган ел белән чагыштырганда хәзер продуктлар чыннан да арзанрак тора. Тик ул чакта бәяләр сәүдә киштәләрендә имбир һәм лимон җитмәү сәбәпле күтәрелде. Хәзер исә бу товарларга бәясе сезонлы һәм корылык аркасында арткан. Чеснок в этом году, местный чеснок, из-за засухи, как вы знаете, не уродился. Поэтому местный чеснок у нас продается 500 рублей за килограмм, а привозной китайский 350. Лимоны подешевели, то есть если раньше лимоны были 250 рублей за килограмм, в данный момент они 120. Связано с тем, что новый урожай в Узбекистане поспел, и уже Узбекистан поставляет нам на сегодняшний день 120 рублей за килограмм. Сәҗәй башка продуктларның бәясенә дә йогынты ясадым. Шулай итеп, бәрәңге, чөгендер һәм кишер бәясе дә артты. Мәсәлән, бәрәңгенең килограммы 55 сумга төшәчәк, ә җәй көне аны уртача 25 сумга, ә бер ел элек 13 сумга сатып алырга була иде. Күп кенә шаулар өчен мондый бәяләрнең артуы сизелсә дә, моны сизмәүчеләр дә бар. Хурму, виноград, имбирь. Не, имбирь нет, не люблю. Лимон? Лимон, да. Ну вот цены на лимон, если сравнивать, как вам? Увеличилось, уменьшилось? Не знаю. Ну, спрос рождает предложение, когда в период заболеваемости всегда на данные товары растет цена. Поэтому удивляться не стоит. И в магазинах она тоже, кстати говоря, не дешевая. Поэтому все соответствует времени. Ну, хотелось бы, конечно, подешевле, но не всегда получается. Әлбәттә, бәяләр арту күпләр өчен проблема, әмма сатучылар сүзләренчә азык-төлеккә ихтыяҗ әлегә кимеми. У нас граждане берут лимон, имбирь, из фруктов еще. Ну, чаще всего сейчас хурма, виноград, сезон. Фихуа берут из овощей. Ну, в основном это картошка, морковь, свекла. Исегезгә төшерәбез, итеп продуктлары җитештерүчеләр дә бәяләр арту турында белдердем. Сыер һәм дуңгыз ите 10-20%, тавык ите 7%-ка кыйммәтләнергә мөмкин. Шунысында билгеләп үтәргә кирәк, кайбер хуҗалык сатучылары да үз продуктларына бәяләрне шактый күтәрделәр. Мәсәлән, казның килограммы 550 сум, ә куян ите 400 сум тора. Лилия Гатина, Ленар Солтанов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматы без иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз. Чай Гульнара. 100% натуральный. Из сырья Индии, Шри-Ланки и Кении. Гульнара. Приходи, я заварил чай Гульнара. Эх, Гульнара, шундый, тәмле чай. Диагностический центр ТАТ-клиник оказывает весь спектр услуг на магнитно-резонансном и компьютерном томографах. Набережные Челны, 78 03 03.